Древний город Булгар, колыбель татарского народа и место зарождения ислама в России. Тюркские племена жили на этих землях с незапамятных времен. Более 1000 лет назад они основали поселение, которое вскоре стало крупнейшим центром торговли и культуры на Волге. В 922 году в далекий Булгар прибыли послы багдадского халифа. Эмир был поражен могуществом Аллаха. Он принял ислам, и это дало Булгару новую жизнь. Город стремительно развивался. Росла его экономика, политическое влияние и культура. Келген сыман каршылыйсың, бар иделә монда булганым. Мең еллыклар гасыр чырлар аша, кайтып киләм сиңа Болгарым. Шәһри булгар, аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Шәһри булгар, аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Дава эзләп синең җиргә киләм, сыкрый калса җанда иманым. Һәр ташымны сулышыңны тоеп, сиңа кайтып барам Болгарым. Шәһри булгар, аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Тарихын белмәгән, киләчәген белмәс ди татар халкы. 922 елда Болгар дәүләте рәсми рәвештә ислам динен кабул итеп ала. Шушы чордан башлап безнең көннәргә кадәр халкыбыз ислам дине йолалары белән тормышын алып бара. Аллаһының рәхмәте булсын безнең болгар бабаларыбызга. Тәрәм аклыкларын, идел өстен күмгән томанын. Томанларны, дулкыннарны йөрер, сиңа кайтып барам Болгарым. Шәһри булгар, аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Шәһри булгар, аермасын еллар, гасырларда узган бу еллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Ак мәчеттә азан тавышы, дуага күтәрелә куллар. Дуага күтәрелә куллар.